Хәерле көн барыбызга да. Бүген мәктәпкәчә балаларга милли тәрбия бирү секциясе кысасында безнең 11 тәрбиячебезнең чыгышлары тәмамланды. Һәм инде алар барысы да бу темага иҗади якын килеп, мәктәпкәчә яшьтәге балаларга туган телне яратырга, аның табигате аша милли тәрбия бирергә һәм инде туган авылыбыз турында белемнәрен ныгытырга ярдәм итә торган бик күп чыгышлар белән үзләренең матур чыгышлары белән чыгыш ясадылар. Барысына да бик зур рәхмәтемне белдерәм. Чынлап та мәктәпкәчә белем тәрбия бирү инде ул кечкенәдән үк башлана. Без үзебезнең балаларны милли рухта тәрбияләмәсәк, аларны инде туган телдә матур иттереп сөйләшергә өйрәтмәсәк, кечкенәдән үк безнең эшебезнең нәтиҗәсе дә булмас иде. Һәрбер чыгыш ясаучының үзләренчә темага иҗади якын килүләре күңелгә ятышлы булды. Гамил Абзал үзем аның якташы буларак, Такталачык авыл кызы буларак, аның иҗаты миңа бик нык якын һәм мин аны бик яратам. Һәм менә шушы тәрбиячеләрнең чыгышлары күңелгә бик ятышлы булды. Рәхмәт барыгызга да. Һәм инде алдынгы урыннарны билгеләп үтәбез.